Бу хатымны әнием сиңа язам. Белсәм дә мин барыбер алмассың. Рәхмәт балам, барда әйбәт диеп, җавап хаты язып салмассың. Хатларымны язам, йылы-йылы, битем буйлап кайнар яшь ага. Аккан яшьләр тама хатларыма тамчы-тамчы булып из кала. Исән чакта әйтеп өлгермәгән матур сүзләр йөртәм күңлемдә. Елмаюлы, назлы карашыңны хәтеремдә саклыйм бүгендә. Син бу җирдә бер әүлия идең. Ходай шуны күргән белгәндер. Яшәр өчен оҗмах бакчасында сиңа матур урын биргәндер. Тыныч йокла, әнием, ачуланма. Кайчак шулай сине борчыймын. Сиңа әйтеләсе сүзләремне җырлар аша язып юллыймын.